Şallı TV kanalında Yaڭалыклар программасы студияда Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Бакчачылар юллардан канәгать түгел, аларны кайчан төзекләндерерләр? Начар ис аркасында шәһәрдәшебез өендә кунмый. Проблеманы кем шишәргә тиеш? Агачны үстерергә 50 ел, ә кисәргә 5 минут кирәк. Шалыда урман утырту көне акциясе узды. Әлеге чарада Мәргән Файрушина катнашты. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә бакча сезонына кагылышлы иң борчыган проблеманы карадылар. Шаллы территориясенә караган 16 берләшмәдә дә начар юлларга зарланалар. Шәһәр хакимияте республиканың министрлар кабинетына башкарыласы эшләр исемлеге төзеп гариза юллаган. Юлларны кайчан төзекләндерә башлыйлар? Гүзәл Шигапова сюжетында. Республиканың министрлар кабинетына башкарыласы эшләрне күрсәтеп гариза юллаганнар. Ширкәтләрдә су, электр үткәргечләренә юлларны төзекләндерергә кирәк. Соңгысына зарланучылар саны аеруча күп. Практически везде требуется ямочный ремонт и приведение дорог в нормативное состояние. А к некоторым вообще отсутствуют подъездные пути с твердым покрытием. Силами МУПАД ежегодно проводится профилирование дорог и отсыпка асфальтной крошкой подъездных путей в границах муниципального образования. Но этого недостаточно. Әлегә хатка җавап юк, кайбер юлларга ремонтны кичектергесез рәвештә ясарга кирәк. Атна дәвамында белгечләр тикшерү үткәрәчәк, иң начар юллар картасын төзиячәк. Ренат Асгарович, мы начали работу по дорожным делам, поэтому крошку с наших основных магистралей можно использовать и для приведения в порядок дорог садоводческих обществ. Посмотрите, начали уже снимать крошку по Хасану Туфана. На очереди 40 лет Победы. Поэтому посмотрите, чем можно помочь нашим садоводам. Тукай районы җитәкчелеге белән дә эш алып барасы була. Күп кенә шәһәрдәшләрнең участоклары районга карый, шуңа сорауларны бергә хәл итәргә кирәк. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә легал булмаган транспорт мәсьәләсен дә күтәрделәр. Аларны булдырмас өчен җәй дәвамында ЮХИД инспекторлары белән берлектә рейдлар узачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдәшебез бер айдан артык үз фатирында куна алмый. Мәдинә Мирзалы көн саен якыннарында куна. Шәһәрдәшебез фатирда бензин, керосин исләре килә ди. Ят исләр җилләндерү системасын чистарткач килә башлаган. Бу Мәдинә ханымның сәламәтлегенә зыян салган. Темның хәбәрчебез дәвам итә. Мәдинә Мирзалы көндезләрен урамда ишек алдында үткәрә, фатирга кирәк-яраклар алырга гына керә. Фатир тәрәзәләрен тутырып ачып куйган, бензин исе таралсын өчен ди шәһәрдәшебез. Фатирында кунганда хәле начарланып, ашыгыч ярдәм хезмәткәрләрен чакырган, медицина үзәгендә тапшырган анализлар куркуга салган. Өйгә керергә мөмкин түгел, чөнки организмга химик матдәләр кергәннәр. Ул химик матдәләр инде минем бөер белән бавырда да бар икән. Без аларны күреп инде белеп һәм аны тикшереп, мин 4 төрле дару ичеп, әлегә порошоклар ичеп, бөтенесе дә Аллага шөкер, мунчалар кереп, ул минем матдәләр чыктылар. Монда бензин һәм керосин исе. Чынлап та организмга бензопирин кергән. И ул онкология китереп чыгарга мөмкин. Бумажник идарә итүче оешмасында йортта план буенча вентиляция каналларын чистарттык дип аңлаттылар. Шәһәрдәшебез шул вакытта системага паралон куеп калдырганнар ди. Менә шушы паралонны алар куеп китеп, вообще хәлем авырай, кая барып бәрелгә белмим. Идарә итүче оешмада паралон исләргә йогынты ясамый, аны герметизация өчен куйдык диделәр. Шәһәрдәшебез зарланганнан соң күп кенә алганнар, әмма ситуация үзгәрмәгән. Торак инспекциясыннан башка оешмалардан да килгәннәр, әмма ят исләр юк дип нәтиҗә ясаганнар. Мы уже раз 20, наверное, у нее были, запаха никакого не нашли. Не только мы, были газовики, есть подписаны акты с газовиками, есть МЧСники, подписаны с ними акты. Ни запаха газа, ничего. У нее запах какой-то там бензина все время чудится. У всех у нас индивидуальная вентиляция, есть специальные организации, которые этим делом занимаются, есть акт от этой организации специальный. Все как бы по правилам все. Хәзер идарә итүче оешма санэпидстанциягә мөрәҗәгать итәргә тели. Белгечләр фатирда яшәү сәламәтлеккә зыян салмый дип акт тапшырырга тиеш. Шәһәрдәшебез исә якын арада яңадан үз фатирына кайтырга өметләнә. Гүзәл Шихапова, Вильдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, Шаллы ТВ телеканалының кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итегез. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Шалтыраткач автоответчикка исем фамилиягезне, телефон номерыгызны калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләр сезнең белән үзләре элемтәгә керәчәк. Таиландта денге бизгәгә теркәлгән.
Туристларга ял итү урыннарын сайлаганда игътибарлы булырга киңәш итәләр. Кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек идарәсе мәгълүматлары буенча авыру берничә провинциядә күзәтелә. Корольлектә ел башыннан 9 үлем очрагы булган. Шуның икесе Пхукет утравында. Денге бизгәге бөҗәкләр тешләве аша күчә. Тешләүдән соң берничә сәгать эчендә авыруда көчле калтырау, баш авыртуы башлана, буыннар сызлый, күзләре кызарып чыга, ютәлли, тумау төшә, күңел булгана. Температура 40-41 градуска кадәр күтәрелә. Кайбер очракларда тәнгә бетчәләр чыга. Беренче билгеләре күренә башлауга ук белгечләр медицина хезмәтләренә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Мөселманнар өчен иң изгелләрдән булган Рамазан айы 15 май кич кояш баегач башлана. Мөселман кардәшләребез ай дәвамында ураза тоталар, игелекле эшләрдә катнашалар, мохтаҗ кешеләргә ярдәм күрсәтәләр. Рамазанда Чаллының барлык мәчетләрендә кичке якта тәравих намазлары узачак. Рамазан айы 15 май көне кичтен акшам намазыннан соң башлана. Таравих намазы 15 май көне ястү намазыннан соң беренче таравих намазы була. Һәм инде ай буе без 20 рәкәгать таравих намазлары укыйбыз. Һәм Рамазан айы 15 июнь көне гаит намазы белән тәмам була. Шәһәрдәшләребез 1000-нән артык агач утыртты. 5 май шимбә көнне Чаллыда Бөтен Россия урман утырту көне акциясе узды. Республикада 2 миллион 500 дәне агач утыртылды. Акциядә шәһәр җитәкчелеге һәм башкарма комитеты хезмәткәрләре катнашты. Шимбә көнне Иртүк җиңү паркындагы Чәчәкле Цветочный бульварына башкарма комитеты хезмәткәрләре белән бергә Чаллы мэре килде. Наил Мәгдиев Горзелин хоспитомнигында үскән 7 еллык миләш агачы утыртты. Нынешнее поколение и руководителей, и депутатов городского совета, государственного совета, вы видите, но и всех людей нашего города, неравнодушных к состоянию города, сегодня, в день посадки леса, с утра с хорошим настроением, уделив час своего личного времени, пришли от души и для души, сделали важное и нужное дело. Это как раз из той серии. Нужно не на словах, а в реальных делах любить свой город. Норматив буенча шәһәребез 40%-ка яшелләндергән булырга тиеш. Әлегә бу сан 36%-ны гына тәшкил итә. Санитар чистарту 2 айлыгы кысаларындагы башкарасы эшләр дә әле тәмамланмаган. Шәһәрдә тәртипкә китерәсе урыннар һәм микрорайоннар шактый. Менә ул агач утырту кешенең бердән-бер дип әйтим инде мин. Менә ничектер әз генә булса да үзенең җир алдында гөнаһын әзрәк кенә булса юш шикелле. Башка нинди генә эшләрне алсаң да бит бер табигатькә шул ук юк салыны гына алсак та табигатькә зыян китерә әйберләр. Менә агач утырту бердән-бер кешенең шундый табигат белән бергә кушылып эшләнгән ише. Кояш жактыртып жылтып тора, мотор итеп әйме көн аяз. Шуңа күрә менә мондагы агачларны утырткач инде әлбәттә ауга кайтып китеп бәрәгә утыртабыз. Анысы кирәкле. Урман утырту көне акциясында шәһәрнең төрле почмакларында шымырт, нарат, миләш һәм чыршы агачлары утыртылды. Бу көнне шулай ук макулатура да кабул иттеләр. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүген халыкара радио көне. 1895 елда Россия физиги Александр Степанович Попов үзе ясаган радио алгычны халыкка күрсәтте. Әлеге бәйрәм уңаеннан күңел бәйге үткәрде. Катнашучылар, алып баручылар эфирда әйткән урынга килеп, радиостанцияның барлык диджейларын санап чыкты. Бер радио тыңлаучы да бүләксез калмады. Күңелдәге эшләүче барлык хезмәттәшләргә исәнлек, саулык телим. Аларга алдагы көннәрендә уңышлар телим эшләрендә. Кызыклы шундый уеннар үткәрсеннәр күбрәк. Безне сөендерсеннәр. Без һәрвакыт аларны иртән кич аларны тыңлыйбыз, сөенәбез, алар белән бергә уйныйбыз. Рәхмәт бик зур. Бүгенге менә шулар, игътибар өчен рәхмәт. Сау булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Алло, дорогой, я в магазине «Много ванн». Здесь такие ванны, такая мебель и скидки в мае до 40%. Приезжай скорее, пока все не разобрали. А где это? «Много ванн». Остановка Медгородок, здание Евросвет.